Сәлем дуслар, сезнең белән спорт тим һәм мин Ислам. Бүген бездә кунакта танылган көрәшче. 6 тапкыр Россия, 5 тапкыр дөнья чемпионы. Көрәш тарихында беренче булып Россиянең атказанган спорт остасы исеменә лаек булган кеше Ринас Кәлимуллин. Исәнмесез, Ринас абый? Сәлем. Ринас абый, көрәш үзебезнеке татар халкының милли спорт төре. Аның төп кагыйдәләрен тамашачыларга да аңлатып китсәк иде. Көрәшнең кагыйдәләре бик җайлы. Кешене күтәреп алып, аркасына салырга кирәк. Бу инде безнең чиста җиңү була. Кешене шулай төп правила көрәштә ул кешене җирдән айыру. Җирдән айрылып, ишенә төшә икән кеше, я тезләнә икән, ул вакытта 1 балл бирелә. Мәсәлән, тагын бер җилкәсенә кеше төшә икән, бу вакытта 2 балл бирелә. Төп правила кешене җирдән күтәреп алу. Көрәштә аяк чалу ярамый, кулларны ычкындырып, кешенең инде күзенә төртергә, шулай тешләргә ярамый. Тагын судьялар белән хәрәмләшергә ярамый, үзеңне келәмдә матур тотарга кирәк. Шундый правилалар. Сез көрәш турында барысын да беләсездер кебек. Каршы булмасагыз, тикшереп карыйк әле. Каршы түгел. Беренче сорау. Көрәш буенча беренче рәсми ярыш кайсы елда уздырыла? Рәсми ярыш 50-нче елларда дип уйлыйм. Юк. Сез ялгыштыгыз. 1928 елда. Икенче сорау. Россиядә көрәш белән якынча ничә кеше шөгыльләнә? Россиядә якынча 30 мең, 50 мең кеше дип уйлыйм. 70 меңнән артык. Өченче сорау. Билбауның озынлыгы һәм киңлеге күпме? Озынлыгы 180-220 см, киңлеге 40-50 см. Сез дөрес җавап бирдегез. Сез бик зур молодец. Рәхмәт. Сез бу спортка ничек килдегез? Спортка минем бабай көрәшкән, аннан малае көрәшкән. Беренчеләрдән булып бабай өйрәтә башлады. Сабантуйлар алдыннан үзенең булган опытын передавай итте безгә. Шулай кирип киттек. Димәк, сезнең бөтен гаилә көрәш белән шөгыльләнә. Әни ягыннан әйем. Ничә яшьтә спорт остасына кандидат булдыгыз? Спорт остасына кандидат. Ансын алып тормадым мин. Сразу спорт мастерын бирделәр. Көрәшчеләр кайда көчлерәк? Бөтен дөньядамы яки Татарстанда? Дөресен генә әйткәндә, иң көчле көрәшчеләр ул Татарстанда. Чөнки бу безнең элекелектән килгән көрәш. Бәләкәй чактан ук көрәшеп үскән егетләр. Аңа да карамастан һәр илнең үз традицион көрәше бар. Көрәшләр охшаш, барыбер теге соперниклар килеп чыга. Ел саен соперниклар өйрәнә безнең көрәшне. Мин картайгач инде безнең татар егетләре җиңә башлар дип уйлыйм. Татарча көрәш һәм билбау көрәше аерыламы? Аермасы бар, шуннан да анда сүлгеләр безнең бүтән төрле, захват бүтән төрле. Билбау көрәштә безнең соперникны күтәреп алып та тора була, күтәрмичә дә егырга була. Үз гомерегездә келәмгә чыгып ничә тапкыр көрәштегез? Бик күптер инде ул, ничә дип әйтим. Ничә йөз тапкыр? 200-дән күбрәк дип уйлыйм. Көрәшчеләр көрәш алдыннан авырлык категориясенә эләгү өчен ябырга тырышалар дип ишеткәнем бар. Сез дә шулай эшлисезме? Әлбәттә эшлим. Ел саен үсеп барабыз. Шуңа күрә бер 5-6-7 килограммга ябырга туры килә. Диетаны ярышлар алдыннан гына тотасызмы, яки башка вакытларда да? Булай мондай тормышта тоткан юк диета, шул ярышлар җитәр алдыннан 1-2 атна туры килә, дирәк үземне җәберләргә.
Нәрсә ашыйсыз? Күбрәк яшелчә, фрукты һәм су эчәм инде күп ит. Эшпошмак яратасызмы? Яратам. Травмалар еш буламы? Булса, нинди травмалар ул? Алла шөкер, андай каты травмалар булган юк. Шул күбесенчә синяклар, растяжениялар гына була инде. Алар берничә көндә бетә. Егылганда авыртамы? Көрәшкә чыккач аны сизмисең, анда адреналин була. Анда көрәшеп чыккач кына авырта башлый авырткан җирләр. Спорттан тыш ниләр белән шөгыльләнәсез? Хоббиегыз бармы? Спорттан тыш балалар карыйм, хатынга булышам, эшкә йөрим. Шул инде шулай көне узып китә. Футбол, баскетбол, хоккеймы уйныйсызмы? Футболны без тренировка кылганда уйныйбыз, хоккей уйнаган юк. Көрәш белән шөгыльләнү өчен нинди сыйфатларга ия булырга кирәк? Иң беренчедән тырыш булырга кирәк, түзем булырга кирәк. Чөнки җиңелгәч бик авыр ул үзеңне кулга алырга, кире кайтырга. Шулай поддержка кирәк туганнарның. Ансыз булмый. Сезнең поддержка ул кем? Минем поддержка ул хатыным, 2 кызым, әти-әниләрем. Мин шулай уртанча никашта көрәшә. Без аның белән зур өстенлек бергә ярышларда бер-беребезне поддерживать итәбез. Шулай бабам гел ярышларга йөрергә тырыша. Алар өчен тырышам. Хәзер минем иң яраткан сорау калды. Көрәшчеләр күп акча эшлиме? Акча алыр кашанда күп булмый. Акча эшләр өчен гел җиңәргә кирәк. Бу бик авыр. Көрәшеп кенә яшәп булмый. Шуның өчен бар көрәшчеләр дә эшли. Булай в среднем 30-50 мең акча эшләргә була көрәш. Сабантуйда җиңеп алган нинди иң зур бүләгегез булды? Иң зур бүләк ул машина иде минем. Бу Менделеевск районында Абсолют Батыр калдым. Шунда миңа машина бирделәр. Нинди машина? Һәм бу машинада сез хәзер йөрисезме? Бу машина Део Матиз иде. Минем өчен бәләк кирәге, шуның өчен сатып бетә машина алдым. Бик күп холодильник тоткан бар, кирье машиналары, скутер, пылесослар. Сез аны сатасызмы яки туганнарыгызга тартасызмы? Кирәк булса калдырам, булай обычно сатып барам. Сез ничә тел беләсез? Татар һәм рус телен генә беләм. Чит илләрдә нинди телләрдә сөйләшәсез? Чит илләрдә күбесенчә урыс кешеләре туры килде, чөнки шуны аңладылар. Булай переводчиклар булды безнең белән. Һәм шул куллар белән әзрәк күрсәтеп аңладылар. Җавапларыгыз өчен зур рәхмәт. Әңгәмәбез ахырында кыска гына уен уйныйк әле. Ринас абый, мәктәптә укырга яраттыгызмы? Мәктәптә бик тырышып укыдым. Нинди сезнең билгеләр булды? 4-5 генә. Әйбәт. Алайса уен сезгә авыр булмый дип уйлыйм. Мәктәп программасының берничә сорауга җавап биреп карагыз әле. Беренче сорау. Чарльз Дарвин нәрсә уйлап тапкан? Беренче вариант – паровоз, икенче – эволюция теориясе, өченче – телефон. Эволюция теориясе. Икенче сорау. Бу сыйыклыкларның кайсы иң җиңеле? Су, зәйтүн мае яки бензин? Бензин. Һәм бу дөрес җавап. Бензин иң җиңеле. Австралиянең баш каласы кайсы шәһәр? Мельбурн, Сидней, Канберра. Канберра. Дөрес җавап. 4нче сорау. Алмачуар әсәренең авторы кем? Галимҗан Ибраһимов, Мөхәммәд Мәхдиев, Аяз Гыйләҗев. Галимҗан Ибраһимов. Безнең проектта катнашырга риза булуыгыз өчен зур рәхмәт. Рәхмәт, Ислам. Рәхмәт. Сезгә яңадан яңа җиңүләр телим. Истәлек өчен автографыгызны калдырыгызчы.